Иртәгә яңа уку елы башлана. Социаль селтәрдәге посттарга игътибар итһәң, балага караганда ата-әсәйләр ныграк курка, тулкынлана. Мәшәкатьләр башланырга күп калманы дип борсылып язучылар да юк түгел. Ата-әсәйдең бындай тулкынлануы бәләкәсләргә ничек тәэсир итүе бар, баланы уку мизгеленә әзерләүдә шулай ук беренче класска алып барганда төп игътибарды нимәгә юнәлтергә икәнен безгә Психолог Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова менән без ошо харадарга асыклык индерәбез. Лилия Рәшәт кызы, хәерле иртә. Хәерле иртә. калмагыз. Һеҙҙең кәйефтәр нисек? Бик һәйбәт. Ғаиләгеҙҙә мәктәпкә барыусылар бармы? Юк инде. Булай булар. Улай булғас, белгес буларак кына безгә кәңәш итегеҙ әле бына мәктәпкә барыр алдынан төп игътибарҙы нимәгә йәлеп итергә ата-әсәләргә? Ата-әсәләргә мына мәктәпкә бару ул бала өсөн көтүп алынган вакыйга, һәм бала өсөн дә, мәктәп өсөн, гаилә өсөн дә бит инде, һәм мәктәптең реаль образын тудырырга кирәк. Балага мына уку ул яуаплы эш икәнен алдан искәртеп, шул вакытта ата-әсә саманнан тыш әйтеп киткәйнегез бит инде, мына тулкынлану, нык хафаланха, нык борсылха, балага әлбиттә был тәэсир итәсәк, чөнки бала ата-әсә әйтмә балаларына мына тулкынланганын, борсылгандарын ул бала һиҙә үзенең төпкө акылы менән интуитив рәвештә. Шуның өсөн ата-әсәгә үзен мына өлкән кеше буларак тыныс һәм был хәлдең табигый һәм баланың үсеш күрһәткесе буларак шулай кабул итәргә кирәк. Аңлашылды. Килешәбез. Белеп куйырмын миндә. Шулай итеп, баланы уку йылына әзерләнгәндә төп игътибарды нимәгә йәлеп итәкәнен без аңланык. Бына әгәр дә инде ниндәйдер кыенлыктар килеп сыга икән, бәлки бала белдермәй дә, әмма ләкин ниндәйдер хафалану бар, буны нисек аңларга, нисек ярдәм итәргә уга? Ябай күзәтү менән, аралашу менән, чөнки баланың кәефен ата-әсә һиҙеп тора. Мәктәпкә теләп барамы, мәктәпкә барганда кәефе нисек, кайтканда кәефе нисек, һорауҙар бирергә була. Бөгөн нинди яңлык белдең, нимәгә өйрәндең, кемдәр менән дуҫлаштың, һөйләштең дип. Һәм монда алдан баланы әҙерләр кәрәк, ниндидер кыйынлыктарга, тормошта гел һәйбәт кенә, уңышлы гына бармай, уҡыуҙа ла уңышһыҙлыҡ булырга мөмкин, кыйынлыктар да булырга мөмкин. Үзеңдең тормошыңда булган ата-әсә үзенең мәктәптә нинди кыйынлыктар кисергәнен алдан балага һөйләһә, шундый хәлдәр булырга мөмкин дип, әгәр дә кыйынлыктар булһа, әле кыйынлыктар тыумаган, ләкин алдан уны балага һөйләгәндә бала ата-әсәһенә мөрәҗәгать итә ала. Шундый да хәлдәр була икән тормошта дип. Ул куркыту булмаймы ул баланы? Куркытып түгел, мына гомумән мәктәптең ыңғай ҡараш тыуҙырырға кәрәк мәктәпкә. Мәктәпте тәнҡитләргә тырышырға ярамай, программаларҙы, уҡыу программаларын, уҡытыусыларҙы тәнҡитләү өсөн бәлки урындар да булалыр, ләкин бала алдында тәнҡитләмәҫкә, ҡурҡытмаҫҡа. Сөнки ҡайһы берҙә бала мәктәпкә барып өлгөрмәгән, берҙәм дәүләм имтихан менән ҡурҡыта башлайҙар бит инде. Шул уҡ ата-әсәләр үҙҙәре лә имтихан биргәндәр, ғөмүмән тормошта имтиханһыҙ, тормош имтихандары тағы ла ҡатмарлыраҡ була бит инде. Һәм бала әгәр дә шул имтихандарҙы үтмәһә, ул шәхес булып та өлгөрмәйәсәк, үҫешә алмаясаҡ, һәм ул үҙаллылыҡ һәм яуаплылыҡҡа ла өйрәнмәй, әгәр дә ул ниндәйҙер бер ҡыйынлыҡтарҙы кисермәһә, һәм ул нормаль күренеш, һәм быға дөрөҫ ҡараш тәрбиәләргә кәрәк. Нисек итеп мына ҡыҙыҡһыныуҙы арттырырға, мәктәпкә барырға, балаларға? Тәмлекәстәр вәғәҙә итеп мәктәпкә уятып буламы, яраймы ул, юҡмы? Бәлки ул асылда кемдәргәлер килешәлер, ләкин гел генә тәмлекәс вәғәҙә итеп, мына бер миҫал тәжрибәнән инде ата-әсә һәр ваҡыт балага нимә менәндер бүләкләп торған һәр бер уңышын. Артабан инде ул юғары уҡыу йортона ингәс, мин уҡымаясаҡмын, әгәр дә миңә фатир алмаһағыҙ, әгәр дә миңә иҫкитмәле берәй автомобиль алып бирмәһәгеҙ, мына әгәр дә инде шулайыраҡ тәрбиәләһәләр, ата-әсәләргә үҙҙәренә ҡыйын була. Мында инде балалар төрлө була бит инде. Мәсәлән, кемдәрҙер прагматик була, уларға, мәсәлән, киләсәктә, мәсәлән, һин үҙең өсөн һәйбәт эштә эшләй алаһың, һәйбәт итеп аҡса эшләй алаһың. Аҡсаны, матди ҡиммәттәрҙе тәрбиәләү юҫығынан әйтмәйем мин, ғөмүмән гел генә кемдер матди ҡиммәттәргә ныҡ иғтибар бар тип әйтәләр бит балалар яғынан. Ләкин ул әгәр ҙә матди ҡиммәт кәрәк икән, ул үҙе уны эшләргә өйрәнә.
өйрәнһен, менә ул һәйбәт күренә. Шунан кайберәүләр бит инде бик амбициоз була. Амбициоз булгас, ул уңышка өлгәшер өчен һиңа һәйбәт дип укырга кирәк, гомумән үзеңне үстерергә кирәк, һәйбәт мисалдар килтерергә кирәк. Ысынлап та, менә бүгенге көндә безнең балаларга бәлки етинкеремәйдер, ыңгай образдар, матур мисалдар, һәйбәт еңеүләр, уңышка өлгәшкән кешеләр үзенең хезмәте менән, укуы менән, тырышлыгы менән, шул вакытта ул мәктәпкә карата ыңгай ул үзе өчен укый, ата-әсе өчен түгел, бүләк өчен түгел, укуының һәр вакыт үзендә каласак. Берәү дә уны әгәр дә укыха, әгәр дә ул үзен төрле яктан үстерһә, уны берәү дә тартып ала алмай. Менә шуны матур гына хәзер төрле мультфильмдар да бар, төрле теге профессияга арналган, шулар менән бәйле булган төрле проекттар да бар. Менә баланың кимәленә тап килгән ысулдар табырга була. Менә бер тамашасыбыз шылтыратып һорай, билдәләр улар бала өсөн мөһимме? Ике алгаң куркытырга яраймы? Менә монда әйтеп китергә кирәк, кызганычка каршы, кайбердә бит инде ата-әсәнең дә минлеге бар. Минең балам тик 5кә укырга тиеш, минең балам бөтәгешне таң калдырырга тиеш дип. Кайбердә ата-әсә үзе уңышлы эшәп укыха, ул балаһына ла шундай нык югары талаптар куя. Кайбердә бу психологик яктан һәйбәт тә түгел, чөнки менә мин тәҗрибәдән сыгып та әйтәм инде, бер ата-әсә әйтә инде, мин кызыма әйттем, кызыл аттестат, кызыл диплом булырга тиеш. Бала азактан неврозга барып итә. Чөнки ул бала икенче кеше, ул һинең дәвамың яки һинең кулыңдың дәвамы түгел, фигураль әйтәм инде. Шуның өчен баланың үзенең кыенлыктары, һезгә еңел бирелгән нәмә балага кыенрак бирелергә мөмкин. Шуның өчен баланы менә билдәне, баланың шәхесе менән тулыгынса билдәләргә ярамай. Менә һин исәр, һин насар укыйһың, тип менә шул укудагы уңыштары менән тулыгынса баланы я үсәкләп, я яберләргә ярамай. Менә һинең нимәләр килеп сыкмай, без һине яратабыз, һин безнең өчен бик кадерлеһең, ләкин менә нинди кыенлыктар бар, нисек итеп ярдәм итәләр, нимә килеп сыкмай икән дип, ана шул планлаштырып, кыенлыктарды үтәргә ярдәм итәргә кирәк. Бер генә вакытыбыз кыскасы гына мөмкин булһа, әгәр дә инде ниндидер кыенлыктар килеп сыкха, укытучы менән мөнәсәбәт алманы икән, классташтары менән, баланы бер класстан икенче класска күсерү ысулына нисек карайһыгыз? Уку елы вакытында. Әгәр дә инде менә балага шул тиклем кыен икән, ата-әсә яки бала менә шул класс менән иптәшләре менән ниндидер килешү тапмай икән, контакт юк икән, укытучы менән кыенлыктар икән, әлбиттә шулай нык кыен булса гына күсәргә була. Ә булай аңлашып, хезмәттәшлек итеп, иң беренче яһәттән ата-әсә өчен мәктәп укытучы менә килешү нигезендә, хезмәттәшлек нигезендә булырга тиеш. Шул вакытта, әгәр дә инде улар бала өчен ике яклы, икәүләшеп, бергәләшеп тырышалар, бындай күсерүләрнең кирәге юктыр дип уйлыйм. Тамашачыларыбызга нисектер мине тынысландырдыгыз. Зур итеп рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә. Студиябызда кунакта психолог Лилия Халикова булды. Файдалы кәңәшләр еткердек һезгә һәм яхшы кайф, тыныс күңел менән иң мөһиме иртәгә уку елын башлаябыз Алла бирһә. Уңышлы көн һезгә, зур итеп рәхмәт. Рәхмәт.